балалар, килгән кунаклар, без бик шат сезне бүген шушында күрергә, шушындый матур көнне. Рәхмәт сезгә барыгызга да килгәнегез өчен. Аллага шөкер, балалар елдан-ел үсәләр, зураялар. Ел кичкенә булган балалар инде бу ел үзгәребрәк үсеп килгәннәр. Молодцы. Сезгә телисе килә бары тик тазалык, бәхет, матур алдыгызда сезне көтсен матур тормыш, уңышлар сезгә бөтен башлаган эшләрегездә, укуларыгызда таза сау булыгыз. Башлап җибәргән игелекле гамәлләренә инде 10 елдан артык вакыт узган. Гомумән, икеләтә үзенчәлекле. Беренчедән, игелек айы, Рамазан айы бара. Икенчедән, Җомга көн. Менә бу башкарган изге гамәлегездә аның күләмен килограмм һәм тонналарда гына үлчәп булмаячак. Аллаһ Тәгалә каршында менә мондый изге гамәлләрне башкара торган райондашларыбыз тагында күбрәк булсын иде. Иртәгә халыкара балаларны яклау көне. Шушы залда язмыш тарафыннан зур сынаулар бирелгән әти-әниләр утыра. Әти-әниләр сезгә теләп каласын килә сабырлык. Без әти-әниләрне, без балаларны, biz туган җиребезне сорап ала алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә каршында бирелгән шушы сынавыгызны сабырлык һәм җиңеллек белән үтәргә насыйп булсын иде. Балаларга, бала нинди генә булмасын, һәммәбезгә дә ул инҗе бөртеге. Балаларыбызга сабырлык. Балаларыбыз бар, безнең шундый балаларыбыз таза сау сәламәт булган балаларга караганда да дөнья күләм урыннар яулаган балаларыбыз бар. Менә ул балаларыбыздан үрнәк алып, 12 саннары сәламәт булган балалардан да өстенрәк, лаеклырак, игелеклерәк балалар тәрбияләп үстерергә насыйп булсын. Хөрмәтле Радига әфәнде, хөрмәтле Асия ханым, хөрмәтле әти-әниләр, район җитәкчелеге исеменнән, район советы, район башкарма комитеты һәм шәхсән үземнең исеменнән менә шушы игелекле һәм дәвамлы эш башкарган Закировлар гаиләсенә саулык, сәламәтлек, озын гомер һәм аларның шушы матур изге эшләрендә тагын да дәвамлык теләп калам. Һәм рөхсәт итегез, сезнең исемнән, хөрмәтле әти-әниләр, хөрмәтле балалар, республика һәм район рәхмәт хатларын тапшырып китәргә. Изге күңелле иганәчеләребезгә, ярдәмчеләребезгә, алар безнең районыбызда гына түгел, алар безнең республикабызда күркәм гаилә, күп кенә республика күләм конкурсларда чыгыш ясап, җиңү яулаган гаилә. Ихлас күңелебездән Радига әфәнде, Асия ханым, олы рәхмәтебезне җиткезеп, сезнең башкарган изге гамәлләрегез алдында башыбызны иеп, саулык, сәламәтлек сезгә, гаиләгезгә, әле күптән түгел генә
инде ничә мәртәбә микән бабай, әби булу, дәвәни булу, 3нче тапкыр шундый бәхеткә ирештегез. Оныкларның, балаларның, якын туганнарның кадер-хөрмәтендә сезгә Аллаһ Тәгалә хәерле гомерләр бирсә иде. Балташ муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты, ихлас күңелдән. Инде республика күләм рәхмәт хатында тапшырып китәсебез килә. Татарстан Республикасы безнең мөмкинлекләре шикле булган җәмгыятьнең җитәкчесе улы сәламнәрен һәм рәхмәтләрен җиткезде. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Ришат Шагидович Ганибаевның да рәхмәт хаты. Улы рәхмәт хисләрен җиткезеп, улы рәхмәт хисләрен тагын бер кат җиткезеп, Разига апай, Асия апай, улы рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә сезгә без Хайруллиннар гаиләсеннән шушылай кичкенә генә бүләк әзерләдек. Сезгә шуны тапшырып китәбез. Исән сау булыгыз. Хәерле юллар йөргән юлларыгызда балаларыгызның, оныкларыгызның һәм оныкларыгызның онышыкларын күрергә язсын. Исән сау булыгыз, авыртмагыз. Шен күңелемнән рәхмәт әйтәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Безгә эшләгән игелекләрегез үзегезгә меңе белән кайтсын. Исән сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә безнең шушы бүләкне Ясмин Радик абыйның кулын кысып үзенең бирәсе килде.